Гәрәй әфәнде, Тотарда гөслә турында 1550 елларда телгә алынган дип әйтәләр. Бу дөрес фактмы? Аның турында минем дә укыганым бар, ишеткәнем бар. Булай бу гөслә иң борынгы уен коралларының берсе дип санала. Чөнки аның турында 7-8 гасырда беренче тапкыр булган документларда күренгән. Шуның эчендә бездә дә менә күп халыкларда бүгенге көндә бу уен коралы бар, бездә татарларда, мариларда, чувашларда, удмуртларда, русларда, һәрберсенең үзендә үзенчәлекле, һәрбер халыкның үзенең уен кораллары. Ә менә бүгенге көндә гөсләдә уйнау тәҗрибәсе сакланамы, ничегрәк? Аның йолалары бармы үзенә күрә? Бездә Татарстанда, Мари Илда гөсләләрне керәшеннәр саклап калган дип әйтергә кирәк. Мин үзем Мари Илнең Мари Түрек районының Ведерники авылында туып үстем. Безнең күршедә керәшен авылы бар, Носла дигән авыл. Ана мин кичкенә вакытта ук бу гөсләне тыңлап үскән малай. Анда апалар ул вакытта, мин кичкенә вакытта бик күп уйныйлар гөсләләрдә. Аларда безнең туганнарда да бар иде. Әгни апайны көтеп тора дирем, аның үзенең гөсләсе бар иде. Кич белән кайчан эшен бетереп, өйгә кереп, гөсләсен колына алып уйнар дип. Менә гади авыл апалары да гөсләдә уйнаган әйме? Шулай менә бүгенге көндә безнең гөслә әзрәк югалып торды. Шуның өчен дә без хәзер аны күтәрү эшендә эшлибез. Менә 10 ел элек башлаган идем мин бу эшне. Шактый гына гөсләләрдә үзем ясап бирдем. Күп кенә төбәкләрдә уйныйлар гөсләләрдә. Татарстанда, күп кенә Варшада, Балтачта, Сабада, Алексеевскийда, Агржида, Тукай районында гөсләләрдә, ерак Алтайда, Бурятияда да, анда да Санкт-Петербургка китте уен коралы. Сер булмаса әйтегез әле, сезнең куллар ничә гөслә ясады икән? 42 гөслә татар гөсләсен ясадым. Менә ясагач инде сез аның төзелешен дә яхшы беләсездер. Безне таныштырып китегез әле, нәрсәләрдән тора ул гөслә? Менә минем кулда бу безнең гөслә, татар гөсләсе дибез. 12 куллы безнең гөсләләр. Элекке гөсләләр мондый түгел иде. Безнең менә әйтеп киткән идем, апалар уйнаган гөсләләр, алар мондый түгел. Элеккеге шул тактадан кодаклап ясалган, мастерлар шулай эшләгән булган. Шундый гөсләдә уйнарга өйрәндем. Беренче гөслә булды инде, һаман әйтәм мин, Геннадий Михайлович Макаровның гөсләсендә уйнап өйрәндем. Татар мәдәният үзәгендә эшлим мин, шуны әйтәдем. Ансамбль төзеп җибәрдем. Уйнарга өйрәнүчеләр күп булды. Инструментлар җитми, аннан мин үзем ясап карарга булдым. Шуннан минем бу эш китте. Берне ясадым, шады, икенчене, өченчене. Ансамбльга гөслә ясадым. Шул үземнең ансамбльдә 15 гөслә бар. Ә нинди агачтан ясалды менә бу гөслә? Бу агачлар төрле, бер генә материал, бер төрле генә түгел. Менә мосы өстәгесен әйтәбез, ул резонансный чыршы дип әйтәбез. Ул специально шул үз вакытында киптереп 7-8-10 ел кибергә тиеш ул. Аннан соң гына уйнар аны ул 7-8 сантиметр киңлектә, калынлыгы 5 мм. Шуны берсе белән ябыштырып, бу менә шул иске дека дибез инде, иске ягы, шул гөсләнең бик тавышка бик тәэсир итә торган самый нечкә җире, самый шуннан тавыш күбрәк зависит итә инде, шуның өчен. Калган монда бук агачы кирәк, обязательно ул теге кайын, имән, каты агачлар, чыршы, нарат, шул 5 төрле, 6 төрле агач кулланам гөслә ясаганда. Монда биолог булу да кирәк икән әле.
Bizde Mariyal'da biz orman içinde yaşayız. Mine әле 10 yıl uzdayın әле şunday материал таба алмадым. Бүгінгі күндә кичә 3-нче көн белгән кешеләр белән сөйләшеп, икенче атнада политехнический институтның ученыйлары белән, анда безнең лесотехнический шундай отдел бар, урман эше буенча шөгыльләнә торган. Шулар белән очрашу булырга тиеш. Алардан көтәм инде ярдәм, үзебездән менә Марилдан чыккан агачлардан ясаган. Чөнки менә бу агачларны, материалны Краснодардан алам, Мәскәүдән, Казанда менә бер кибет бар шул, шундай бук, альха, шундай каты агачлар кибете. Геннадий Макаров ул агачларны беләсезме, Казанның иске йортларыннан җыеп йөри иде заманында. Ул нихәтле бу агачларга ничә ел дип әйтим. Борынгырак булса, шуннан уен карау тавыш әйбәт чыга дип әйтәләр. Ну, анда ул агачлар бит төрлесе бар, чыршы бар, нарат бар дип әйткәнче, менә монда чыршы кирәк. Чыршыны дөрес итеп кисәргә кирәк, ярырга кирәк, тактасын 5 мм калдырып, ул продольный дип төрле аның бар тактаны. Монда зур осталык кирәгендәме? Осталык кирәк, түземлек кирәк, сабырлык кирәк. Сабырлык кирәк. Бер нәрсәне ясар өчен бер ярты ел вакыт үтә. Бүтән түземлек булмаса, бүтәнсе туйдым дип ташлап чыгып та китәргә. Бәлкем тагы берәр күңелле көйдә сызып җибәрәсез. Крашин киен җырлап китәсем килә, ул бик матур ки Миколай Натукай дип атала. Soğanam sözüne Natupay, ey asıl kışımına, kişini de gündüzünü de sandığa şebabası, kişini de gündüzünü de sandığa şebabası, şikir düştüm şişmelerge Natupay, ey asıl kışımına, şişme suyu saydır deyip sandığa şebabası, şişme suyu saydır deyip sandığa şebabası, ey yeşillik sahralarına Natupay, ey asıl kışımına, şesen oy gülüşünü sandığa şebabası, şesen oy gülüşünü sandığa şebabası, soğunam sözüne Natupay, ey asıl kışımına, kişini de gündüzünü de sandığa şebabası, kişini de gündüzünü de sandığa şebabası. Гәрәй әфәнде, сезнең укучыларыгыз бармы? Менә үзегезнең һөнәрегезне яшьләргә тапшырасызмы? Әйтеп киткәнчә, безнең татар мәдәният үзәгендә Яшь-Каралада Хәзинә исемле татар гөстәчләр ансамбле бар. Ул башта без 3 кеше уйный башладык. 4, 5, 6, 10, 15 шулай әкренләп өстәлде. Мин уйный башлагач, башта үзем генә сәхнәгә чыктым. Мине күреп, укучы балалар, студентлар килә башладылар. Гәрәй безне дә өйрәтегез әле дип. Ул теләкләре булгач әйтәмәйдәгез. Алар шулай итеп әкрен укучы балалар килде, студентлар, яшьләр. Аннан соң олырак яшьтәгеләрдәген әкренләп конкурсларга әзерләнгәндә үземнең гаиләне
тарттым, мында уйнарга чакырдым инде. Минем гаиләдә музыкантлар, тормыш иптәшем Татьяна ул музыка мәктәбендә эшли, кызым Венера, алар әнисе белән шул бер мәктәптә музыка мәктәбендә эшлиләр. Кияү минем тоже бик ярата музыканы. Үзе музыкант булмаса да гармонда уйный, тормыш иптәшем оркестрында контрабаста уйный. Андан соң безнең ике оныгыбыз бар. Алар икесе дә музыка мәктәбендә укыйлар. Менә быел олысы 9 классын тәмамлый. И музыка училищесына керергә әзерләнеп йөрүне. Шулай итеп, бер зур ансамбль җыелды бездә. Димәк, буыннар чылбыры тоташкан сезнең әйме? И буыннар чылбыры шулай. Без гаиләдә шулай уйныйбыз. Бүгенге көндә яшьләрдән кызыксыну бар. Шушы гөсләр белән гөсләдә уйнарга, гөсләр турысында кызыксыну. Гомумән ул бездә генә татарларда гына түгел, и русларда да, мариларда да шулай бик кызыксыналар. Ну безнең әзрәк югалып торды. Гөсләр менә вакытында бик популяр булган. 60-нчы елларда безнең монда Татарстанда 30-40 кешелек шундый зур гөсләчеләр ансамбле булган. Алар Мәскәүдә, Ленинградларга барып уйнап йөргәннәр. Менә вакыт узып, гитаралар, магнитофоннар әзрәк безнең бу гөсләне читкәрәк итеп югалып торды. Менә шуны әйтеп киткәнчә 10 ел инде миндә шул яңадан торгызу, күтәрү турысында бик эшне алып барам. Гөсләләр ясый башладым. Менә бу элеккеге гөсләләр булса, бик борынгы гөсләләрнең кыллары хайван ишәгесеннән эшләнгән булган. Аларны киптереп, шул гөсләргә тартып, шулай итеп уйнаган булганнар. Аннан соң теге идектәге торган җеп бау белән уйнаганнар. Аннан соң кирәнеп 13-нче елларда тимер кыллар тарттыра башлаганнар. Бүгенге көндә шушындый уен коралы. Бу минем уен корал гөсләне элеккеге мастерлар дип әйтик, ясаган гөсләләр кадак белән кагып такталардан эшләнгән булса, минем монда бер кадаксыз эшләнгән гөсләләр бар, да клейгә ябыштырып, шул файда эшләнгән кораллар. Урам тие безнеке, урам тие безнеке, çıkmasın düşman sözleri, çıksın üze безнеке, çıkmasın düşman sözleri, çıksın üze безнеке. Biz olay tugel idik, biz bolay tugel idik, biz olay tugel idik, biz bolay tugel idik. Soyramagan sandık aşını soyrata turgan idik, soyramagan sandık aşını soyrata turgan idik. Otlarını yigip kuysin duslar kilgen deysinler, otlarını yigip kuysin duslar kilgen deysinler. Birgeleşip birge yaşayıp bir tuğanlar deysinler, birgeleşip birge yaşayıp bir tuğanlar deysinler. Ola gülge bize genler komsomol kabirlerin, ola gülge bize genler komsomol kabirlerin. Yaşılırlar iki kilmi belgis kaderlerin, yaşılırlar iki kilmi belgis kaderlerin.